Гайса сүзен тәмамлагач, Галилеядан китеп, Үрдүн аръягындагы Яһудия җиренә юнәлде. Артыннан халык төркемнәре иярде. Гайса алар арасындагы авыруларны савыктырды. Гайса янына фарисейлар килгәч, аны сынарга теләп, ир кешегә хатынын һәр төрле сәбәптән айырып җибәрергә канун рөхсәт итәме дип сорадылар. Кешеләрне бар иткәндә, Яратучы баштан ук аларны ир-ат һәм хатын-кыз итеп яратты дигәнне сез укымадыгызмы дип сорады Гайса. Аллаһ әйткән: "Шуңа күрә ир кеше атасын һәм анасын калдырып, хатынына кушылыр һәм алар икесе бер тән булыр." Димәк, алар инде ике кеше түгел, ә бер бөтен. Аллаһы кушканны кеше айырмасын. Алай булса, нигә соң Муса ирләргә үз хатынына талак хаты биреп айырып җибәрергә рөхсәт иткән диделәр алар. Ул сезгә күңелләрегез каты булганга күрә хатыныгыз белән айрылышырга рөхсәт биргән. Башта алай түгел иде диде Гайса. Сезгә әйтәм, ир кеше зина кылудан башка сәбәп аркасында хатыны белән айрылышып, башкага өйләнә икән, ул зина кыла. Шәкертләре аңа, иренең хатынга карата мөнәсәбәте шундый була икән, ул чакта иләнмәү яхшырак диделәр. Бу сүзләрне барысы да кабул итә алмыйлар. Ә бар тик кемгә бирелгән булса, шул кабул итәр дип җавап бирде Гайса. Кешеләр төрле сәбәпләр аркасында иләнми. Берәүләр ана карыннан шундый булып туалар, икенчеләрен кешеләр шундый итәләр, һәм өченчеләре исә күкләр патшалыгы хакына үзләре иләнмиләр. Моны кем кабул итә ала, шул кабул итсен. Шуннан соң кулларын куеп дуга кылсын дип кешеләр Гайса янына балаларын алып килделәр. Шәкертләре исә аларны шелтәләделәр, әмма Гайса: "Балаларга ирек бирегез. Аларга яныма килергә кмашауламагыз, чөнки күкләр патшалыгы менә шундыйларныкы" диде. Гайса аларга кулы белән ырынып, үзенең фатихасын күндерде һәм аннан китеп барды. Бер вакыт Гайса янына бер кеше килеп: "Устаз, мәңгелек тормышка ия булыр өчен мин нинди игелекле эш эшләргә тиеш?" дип сорады. "Син игелек хакында ник миннән сорыйсың? Берәү генә игелекле. Мәңгелек тормышка керәсең килә икән, аның әмерләрен үтә" диде Гайса. "Ниндиләрен?" дип сорады тегесе. "Кеше үтермә, зина кылма, урлашма, ялган шаһидлык бирмә, атаң белән анаңны хөрмәт ит һәм якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат" дип җавап бирде Гайса. "Мин буларны үтәп киләм, миңа тагын нәрсә җитми?" дип сорады егет. "Камил булырга теләсәң, бар да булган милкеңне сатып, фәкыйрьләргә өләш. Шулай эшләсәң, күктәге хәзинәгә ия булырсың. Аннары яныма кил дә, миңа ияр" диде Гайса. Егет исә бу сүзләрне ишеткәч, борчуга төште һәм китеп барды, чөнки ул бик бай иде. Ә Гайса шәкертләренә: "Сезгә хак сүз әйтәм. Бай кешегә күкләр патшалыгына керүе кыен шул. Тагын сезгә әйтәм, бай кешегә Аллаһы патшалыгына керүгә караганда, дөягә энә күзе аша үтү җиңелрәк" диде. Шәкертләре моны ишетеп бик гаҗәпләнделәр. "Алай булгач, кем генә котыла алырсың?" дип сорадылар алар. Гайса аларга карап: "Кешеләр өчен мөмкин булмастай эш бу. Әмма Аллаһы һәммәсен дә булдыра ала" диде. Шунда Петр Гайсәгә мөрәҗәгать итте. "Менә без бөтен нәрсәбезне калдырып сиңа иярдек. Моның өчен безгә нәрсә була? Сезгә хак сүз әйтәм. Бөтен дөнья яңаргач, Адәм углы шөһрәтле тәхтенә утырганнан соң,
Siz de mиңа иярүчеләр İsrail'nin 12 ырыгы белән идарә итәр өчен 12 тәхеткә утырачаксыз. Йортларын яки агай-инеләрен, апа-сеңелләрен яки ата-анасын, балаларын яки басуларын минем хакка калдырган һәр кем 100 тапкыр күбрәк алачак һәм мәңгелек тормышка ия булачак. Әмма беренчеләрнең күбесе соңгылар булыр. Соңгылар исә беренчегә чыгар.